Xeyirli kun, hürmetli dostlar. Biz İdil Yaşlar jurnali һәм мен Ильяс Фархуллин. Икебез берлектә әлеге кызыклы гына экспериментка алындык. Нәрсә дип уйласагыз, без хәзер безнең халкыбызда һәм башка тугандаш халыкларда киң таралган өрмәле музыка коралларының берсе курай. Курайны ничек ясау, нәрсә ясарга мөмкин икәнлеген өйрәнербез. Курай гомумән кура дигән үсемлектән ясала, ләкин безнең җирлектә ул үсемлек үсми. Шуңа күрә без аңа алмашка инде безнең кулланышта булган матдәләрне эзләдек. Ул да булса пластмасс, тимер һәм башка материаллардан ясарга мөмкин. Шушы форсат белән без хәзер строй материаллар кибетенә сәяхәткә чыгабыз. Без хәзер строй материаллар кибетендә һәм хәзер курайга материал эзләргә киттек. Бу кураймы? Кстати, кагаздан да ясап була. Әгәр дә кагазны берничә кат әйләндерсәң, ул калын була. Иде, аларның иши куыш булган мөмкин. Иши куыш булган чакта алардан дагы курай ясап була. Гомумән курайны агачтан, шпон дип атала инде, кураның үзеннән, үсемлектән, пластмасстан, тимердән ясап була. Һәм шул исәптән борынгы заманнарда сөяктән дә ясаганнар. Ана кешеләр. Онысы исә безнең XXL курай. Ике чарасына куеп. Белые пластмассовые курай растут. Менә бу материалларны карап йөрибез, аларның берсе дә безгә туры килми, чөнки алар калын. Мондый калын материалдан уен корал ясап булмый. Шуңа күрә әзрәк ничекрәген әзрик. Максимальный ничке материалны эзләп таптык. Канунлыгы әз генә башкаларыннан ничекрәк, әмма ләкин булай дагы мондый курайга бармый. Шуңа күрә без аның өчен, ягъни өйрәтә торган өлешен ничкәртергә мәҗбүр булабыз. Пычак белән яисә шкурка белән. Безнең гомумән шушы материаллар якынча 300 сумга чыкты. Уйлап карасагыз, без шушыннан 3 уен коралы ясый алабыз, 3 курай. Бер куайның бәясе, үз бәясе 100 сумга чыга. Без кибеткә барып, материал алып кайттык һәм инде хәзер үлчәмнәрен алабыз. Безнең мәсәлән шушы ля строендагы ля нотасына көйләнгән курай белән без аның озынлыгын үлчибез дә карандаш белән билгелибез һәм нишлибез? Кисәбез. Ля строендагы ля нотасына нигезләнгән курайның үлчәме ничек? Әгәр дә сезнең шушы озынлыктагы уен коралы юк икән, без аны ничек үлчәй алабыз? 8 кул озынлыгында. Ничек, мәсәлән, курай. Әү, кайда үстең? Орманда кем кисте? Курайчы нәрсәгә уйнарга? Бу чакта безнең инде курай түгел, пластмасс дип әйтәбез. Пластмасс. Әү, кайда үстең? Бер әмерләндә. Кем алды? Ильяс. Нәрсәгә белмим, курай ясарга була. Менә 8 размерда шушы озынлыкта безнең килеп чыкты. Менә без хәзер шушы стройга, ягъни ля нотасына килә торган озынлыкны сайлап алдык. Хәзер инде курайның безнең бу материал әз генә калын, пластмасс калын, шунлыктан чагыштырмача карасагыз, пластмассның калынлыгы белән курайның калынлыгы тәңгәл килми. Шуңа күрә без аның башларын, бер башын инде өрү өчен юкартабыз. Беренче чиратта курайның башын, өрә торган башын пычак белән алабыз, юкартабыз ягъни. Юкарттык. Хәзер инде өргәндә безнең иреннәргә шул исәптән авыз эшлегенә эшләй берләр калмасын өчен без шкурка белән, наждачка белән әз генә бер күләмен җыртып алабыз да эшкәртәбез. Менә бу башы безнең хәзер юкарда. Нәрсәгә өчен икән аңлансыздар? Бу безнең ике чарасына куйганда һава максималь рәвештә икегә бүленсен өчен. Ягъни һава икегә бүленмәсә, безнең тавыш чыкмый. Рассечение воздуха дигән сүз бар. Мәгънә бар. Хәзер инде тавышын чыгарып карыйк. Безнең ля строенда инде уен коралы яңгырый. Хәзер инде алга таба дәвам итер өчен без бу эшләрен яхшылабрак эшкәртәбез. Бу башындагы һәм тишекләр тишәбез инде ки уйнап булсын өчен. Хәзер исә без
күй ойнап болсын үшін біздің бір ғана нота яңғырай бейді. Башқа ноталарын ойнап болсын үшін қурай орнында, яғни қурай нендей ұзындықта тишіктер тишілген, шоларына нұқталарын белгілейбізді карандаш білән, біздің яңа ойын құралында болып шығайды. Һәм инде шул тишектерін тишеп, шикәртәшәбез. Қурайшылар элек ничек ясаганнар? Қурайны біз әйтеп өттік 8 қол ұзындығында болған шақта, инде біздің асқы өлішінен, яғни өрмей тұрған өлішінен тағын бармақ, неше бармақ ұзындығынан шығып тишеклер білген. Мәселен, астағысынан 4, 4, 3, 3, 3 деп білген. Тишеклер тишілді. Қазір ise біз аларына наждашка білен, яғни шкурка білен әзірек шикертәбіз. Әлігі ғыммен қурайлар, ол ең бұрын ойын құраларының бірісі, шушындай қурайлар сыбызғысыз. Чөнки риwаятларга ышансак, басуда, яғни далада өсіп отырған қура өсімдігі сынадағын, ол сынғаштың бір яртысы енді жерге түсіп кетті, бір яртысы жерде отырып қала, іші қуыш. Шул қуышлыққа жел үрі, үргенін кіші ештәдәгін, әлігі ойын құралын кесіп алып өзләштіре башлай. Шоңа көре, кішісіз дәгін бірінші рәтлерде бірінші тапқыр кішісіз яңғыраған ойын құралы. Мәселен, көз алдына кетерікс өсіп отыра қура, һәм шунда жел үрі. Белгілі бір дәуірде, белгілі бір пішмақ білән үргенде біздің қурай яңғырай башлай. Материалының өзліклерінен ойын құралының яңғырашы дағын айырылы әлбәтті. Мәселен, шын қура бола екен, ол өсімлігінде. Аның яңғырашы ғыммен башқа, анда көбірек жел яңғырашын ештірген өткен. Шпоннан, яғни ағаштан ясалса енді, ағаш пластина деп аталған шпон. Аның да яңғырашы шул қураға яқын, әмма дәләкин өзге. Пластмаснықы да өзге болыр деп күтілі. Темірден ясалса енді ойын құралы ол ғыммен нық айырыла, чөнки темірдің ішлігінде хава йөреше ғыммен башқаша. Біздің ағаш, қурада, ағашта хава еш бәрілсе дивардарға енді, ішілікке, стеналарына. Темір шырағында ол сирек бәрілі. Көз алдына кетерікс, ағашта былай бәрілсе хава, темір шырағында ол былай бәрілі. Шоның нәтижесінде яңғыраштағын башқа. Темірді ғыммен яңғыраш, нешіктіртігі яңғыраш сөзді тұру келе, яңғырап шығанда тауыш, жел тауышы ғыммен юқ терлік темір ойын құралы болған шырақты. Қурай, ғыммен қурай ғана түгіл, бүтін ойын құралары, үрмәлі музыканың құралары, үрмені тұрған мағанасында, духовой музыканың инструменті. Олардың сәлемәтлікке әлбәттәгі пайдасы зор, чөнки ойнаған дәуірде біздің кішінің организмі, сулау органнары бик яхшы эшлей, дұрыс эшлей деп әйтәсе келе, яхшы ғана түгіл, дұрыс эшлей. Мәселен, шул үпкә эшчәнлеге, диафрагма эшчәнлеге, эшчәнлеге хава алганда күп күнекмәләр ясый, һәм ул кешенең сулышын гына җайлауга түгел, гомумән кешенең организмын нормаль хәлгә кайтаруга ярдәм итә. Әлеге уен коралы безнең күп кенә тугандаш халыкларда бар, шул исәптән башкортларда, казакларда, кыргызларда, үзбәкләрдә, һәм инде аскарак чыгып китсәк, батышкарак китсәк тәгә, мәсәлән, шул Азәрбайҗан якларында, Таҗикстан якларында, бүтән гомумән әйткәндә, бүтән халыкларда да үрмәле музыканың кораллары бар. Өреп уйный торган дип әйтәсем килә. Алар ни бары ки шул материалы белән үзгәрергә мөмкин, строй белән, ягъни ноталарның күплеге, азлыгы белән, һәм әлбәттә яңгырашы белән материалына бәйле рәвештә инде. Иң төп аермасы аларның исемендә. Бір халыкларда қурай деп аталса, мәсәлән, бездә һәм башкортларда қурай деп аталса, казакларда сыбызгы деп атала, кемдәдер ней деп атала, най деп атала, һәм башка исемнәре бар. Мәсәлән, шор, башка төрле бик күпләгән исемнәр бар. Шуңа күрә уен коралларын милләткә бүлмик. Безнең җирлектә әлеге уен коралы күп гасырлар булган, әмма ләкин ахыргы елларда, ахыргы гасырларда дип әйтәсе килә инде, ул кулланыштан чыгып калган. Аның билгеле бер сәбәпләре дә бар. Әмма ләкин кулланыштан чыгып калса да, әлеге уен коралын саклап калган һәм уйнауны дәвам иткән, ничектер шул курай мәдәниятен дәвам иткән шәхесләр дә бар. Ул да булса Рөстәм Абивалиев. Күпләрегез беләдер, баянчы буларак билгеле шәхес. Әмма ләкин шушындай узын сыбызгысыз күпшә курайда дагы ул бик виртуозны башкарган. Шул исәптән Геннадий Михайлович Макаров шушы уен коралын кире
кулланышка кайтаруга зур өлешен кертә. Курай уйнау ысулы ул үзгә дип, ул һава киселешенә бәйле. Мәсәлән, безнең һава киселә бит. Һава киселгән мезгилдә безнең нота ишетелә инде. Монда да шул ук хәл, ләкин монда һава киселеп кенә калмый, һава киселә дәгән. Һаваның яртысы далага чыкса, читкә яртысы курайның ишлеге аша үтә. Шул ишлегеннән үткән дәврдәге һава яңгырый. Мәсәлән, күреп карый. Безнең нота юк. Мин бер як иренне ябып, курай ишлегенә җибәрәм икән һаваны, ул яңгырыячак. Аңлансыздар, мин бер як иренне ябам даган, турыдан үткән һаваны, җәелгән һаваның яртысы читкә китә, яртысы аска курай ишлегенә китә дә, шуның белән курай яңгырый. Шулай итеп, безнең эксперименталь эшебез ахырына якынлашты. Күрәсездер инде безнең моңа кадәр булган курай белән һәм яңа уен коралы белән тишекләр тәңгәл килә. Димәк, безнең нотлардагы дөрес яңгырар дигән ниятдә. Башта инде сезгә аңа кадәр, ягъни үземнең курайда уйнап үтәсем килә, агачтан ясалган. Һәм аннан соң инде яңа уен коралында аермасын ишетеп үтегез. Devamın яңа уен коралында. Шулай безнең экспериментыбыз ахырына якынлашты. Әлеге курайны, уен коралын без Идел яшьләр журналы белән берлектә ясадык, икебез. Һәм шушы курайны Идел яшьләр журналы редакциясенә бүләк итеп калдырам. Сез дә аны үзегез ясый аласыз.